Маң, ысталлык һәм чын татар сәнгате дигән сүзләр миңа калса, сезнең исем белән янәшә йөри торганнардыр. Bütün abilerim da oynaгач, миңа уйнамыйча берничек тә булдырып булмады. Кичкенә вакыттан ук карават астына гармоннарны тартып алып, теге кире алмасыннар дип, шунда карават астында өйрәндем. Мин баян ниен мирасын дип әйтик микән инде. Гармон моңын мәҗлис ниендәге дәрәҗәсендә генә калдырасы килмәгән иде. Милли үзебезнең теге төрле классик әсәрләре язар өчен зур крупный формада күп кырлы жанрлы баян өчен специальный әсәрләр язучы композиторларыбыз хәзерге көндә юк диярлек. Бүгенге көндә яшьләребез уен коралларына тартыламы? Теләгем бар шундый. Менә күрәсе килә, менә Заволокин шикелле, Герой Гармон шикелле программа җитми безгә. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Элек-электән халкыбызда баянчыларга, гармончыларга карата игътибар, хөрмәт зур булган. Бүгенге әңгәмәбез татар мәдәниятендә баянның роле хакында булыр. Тапшыруыбызның кунагы Татарстанның атказанган артисты, танылган баянчы Ринат Вәлиев. Хәерле көннәр, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр, Гөлүсә. Ничек кәефләрегез? Аллага шөкер. Бик әйбәт. Бик әйбәт. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Ринат әфәнде, менә әгәр дә күпчелек җырларга күз салсак, аларның сүзләренә дип әйтәм. Анда инде күп очракта гармончыларны оялчан, тыйнак итеп сүрәтлиләр. Бу чыннан да шулаймы? Ну, җырчыларга караганда, баянчылар минемчә тыйнаграк инде. Юк, гомумән җыр сүзләренә килсәк, анда бит инде җырлыйлар. Оялчан, баянчы, гармончы дип. Ну, шулай туры килә инде ул дөрестән дә. Аннан соң шунысын да әйтеп бетәргә кирәктер. Шуннан да кызлар һәрвакыт диярлек гармончыларга аерым игътибар биргәннәр. Бәлкем шулайдыр, мин аны сизәм. Әйдәгез, әңгәмәбезне башлар алдыннан сезнең иҗат юлыгыз турында сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Яхшы. Композитор татар халык көйләренең аранжировкалар остасы, баянчы Курайшы Ринат Вәлиев Сыргаш районының Грибан авылында, колхозчылар гаиләсендә туып үсә. Мәктәпне тәмамлаганнан соң Борск мәдәният училищесына укырга керә. Аннары инде Казанга күчәргә ниятли. Биргә килеп Мәдәният һәм сәнгать институты белән беррәттән консерваториядә дә укый. Күпмедер белем туплагач, үзен укытучылык өлкәсендә дә сынап карый. Күп санлы музыкаль бәйгеләрдә катнаша. Мисал өчен Фәйзулла Туишев исемендәге республика күләм бәйгедә Гран-при яулый. Ринат Вәлиев чит илләрдә дә үзен күрсәтә, халкы данын яклый алган шәхес. Италиядә уздырылган оркестрлар бәйгесендә дә ул беренче урынны яулаган. Франциядә халык уен коралларында уйнау бәйгесендә лауреат исеменә лаек булган. Ринат әфәнде бүген дә халкыбызга хезмәт итә, иҗат белән янып яши. Киләчәктә дә милли көйләр, гармон моңы, курай аһәңе белән татар халкын сөендерәчәгенә шикләр юк. Маң, ысталлык һәм чын татар сәнгате дигән сүзләр миңа калса, сезнең исем белән янәшә йөри торганнардыр. Һәм бүгенге тапшыруыбызның темасын сайлагач та кунагыбыз итеп нәкъ менә сезне күрәсебез килде. Рәхмәт килгәнегез өчен. Ринат әфәнде, әйтеп үтегез әле, менә баянга карата мәхәббәт каян килде сезгә? Дуслыгыгыз ничек башланып китте? Дөрес әйткәндә, мин яшь вакыттан ук үземне гармон белән бәйләдем. Кичкенә вакыттан ук мин безнең авылда да һәр йорт саен уйнаучы бар иде. Аннары инде иң беренче мәхәббәтем, наверное, дип әйтик, әнием. Мин бит әтисез үстем инде күбрәк, әни моңланып җырлый иде. Димәк, гаиләдән килә? Гаиләдән. Әти дә уйный булган, абыйлар да уйныйлар иде. Минем 5 абыем бар, без 6 абый, 2 апа булды инде. Шуңа күрә bütün абыйларым да уйнагач, миңа уйнамыйча берничек тә булдырып булмады. Кичкенә вакыттан ук карават астына гармоннарны тартып алып, теге кире алмасыннар дип, шунда карават астында өйрәндем мин. Шулай иттереп, шуннан мәхәббәт инде мин теге укыганда да, зур тәнәфесләрдә дә булганда, баян алып кайткач инде миңа олы абый тизрәк теге
көбісі ашарға, көбісі кім нитейдейді ауылда бітінде иге жүресің зор тәнәфісте. Мен де баянны теге тезірек баянда тағын ойнайым deyip, баянда ойнап ашамайша да кетейдім. Менә дейді. Халықта сезнең хакта мондый сүзләр йөри. Ул техника ягыннан иң оста боянчы дигән сүзләр. Үзегезнең иҗатыгызны ничек бәялисез һәм гадәттә киңәш сорап кемнәргә мөрәҗәгать итәсез? Бармы сезнең авторитетларыгыз? Енді өскенде һәр кешенең ниндидер авторитеты була. Авторитет инде безнең өчен, естественно, Рөстәм Абувалиев иде. Аннары иң атаклы баянчыларның иң атаклысы дип уйлыйм, именно баян буенча уйнау осталыгы ул Максат Гомеров инде безнең иң өстән тора инде. Шулай күпсе Рашид Мустафин, Рамил Курамшин, аннары Ирек Галимов бар иде, ул бик оста баянчы. Аннан алар бик күп инде. Инде, конечно, баян буенча бөтенесе омтылалар идек. Менә хәзерге поколение белмим, безнең поколениедә шул нигә инде Максат Гумеровка. Аннары үзеңнең стилең барлыкка килә инде. Шулай иттереп җырчыларны менә Казанга килгәчтен мин бик күп дискларны алдым да, бөтен дисклар күп акчам җитте, теге студент ни акчага инде. Шуларны тыңлап, шулардан өйрәнә идем. Чөнки без бит Нижгар өлкәсеннән килдем. Шуңа күрә бөтен нәрсә безгә барып җитми иде. Шуңа күрә миңа бөтен нәрсә кызык булды инде. Аннан соң мондый сүзләр бар. Боянчылар көненә 3 сәгатькә якын уйнарга тиеш диләр. Сез бу сүзләр белән килешәсезме һәм үзегез күпме вакытыгызны бүлеп бирәсез? Килешәм, ул 3 сәгать бик каты теләгән очракта гына 3 сәгать үтә әле. Консерваториядә укыганда инде программаны бирәсе бар, анда бит халык килергә бирмиләр, анда төрле классик әсәрләр бирәләр, крупный форма дип әйтик, Бахлар, Генделләр, теге төрле әйберләр бар инде. Аларны өйрәнер өчен бик күп кирәк. Анда 7-8 сәгатьтә. 3 сәгатьтә җитмәс. Юк, 8 сәгать утыра идек. Кайбер очракта. Коридорда кем файда эләкә инде шунда. Училище укыганда да менә шулай утыра идек. Особенно ниләр алдыннан, теге имтиханнар алдыннан инде 7-8 сәгать утыру гадәти әйбер иде ул. Менә гармончының урыны аның бит инде һәр вакыт түрдән булган. Әйтик шул ук туй мәҗлесләрендә, сабан туйда һәм башка безнең традицияларыбызга кагылышлы чараларда. Менә хәзерге вакытта бит инде кайбер гореф гадәтләребез онытылып бара. Шул рәвешле инде миңа калса уен коралларыбызга да игътибар кими кебек. Сез бу фикер белән килешәсезме һәм бүгенге көндә махсус баянчылар өчен мәйдан бармы? Беләсезме, мин бер яктан килешәм, бер яктан килешмим. Менә бу ике яклы фикерне әйтеп китәсе яр булса, мин әйтеп китәләм үземнең фикерне. Бер яктан безнең Аллага шөкер, без Татарстанда барыбер ничектер менә баянга әһәмият зуррак. Теге җырчыны баянсыз электрикаларны китереп булмый. Баяннан моң бармаса, җырчыгына бөтен моңны биреп бетереп булмый. Бу инде теге халык ни буенча барам. Теге фольклор, халык иҗаты буенча, теге эстраданы әйтмим. Нәрсә әйтмәкче булам тагын. Менә безнең баян гармон моңы ул үзенә бер юнәлеш алып бара. Безнең ниде татар иҗатында инде, татар халык инде культурасында дип әйтик. Шуңа күрә нәрсә әйтәсем килә. Хәзер Аллага шөкер яшьләр дә күп. Конкурслар да күп оештырыла. Төрле конкурслар, төрле чаралар теге дәүләт уровеньда да мондый мәҗлесләр дә бик күп инде. Хәзер күбәеп китте бит инде мәҗлесләр дә, Аллага шөкер, безгә эштә күбәйде бер яктан. Аллага шөкер, әмма ләкин аның икенче ягы бар. Менә бу баян бит инде хәзер күп очракта мәҗлес теге уен көлке күңел ачу нинде генә күбесе уйлыйлар. Баянист булыр өчен, профессионал булыр өчен 14 ел кирәк укырга. Музыкаль мәктәп, аннары училище, аннан консерватория, уже 14 ел. Аспирантурада минемчә килә калучылар булса, тагын 2 ел әле. Шуңа күрә, мин музыкаль мәктәпне бетермәдем инде. Безнең авылда булай да музыкаль мәктәптән дә яхшырак школа булды. Анда һәр нисайын йөрттеләр мине алып, күтәреп тә йөрттеләр. Сез дә шөгыльләнгәнсез шулай бит? Кичкенә вакыттан уйнагач инде анда. Шуңа күрә шул нотаны өйрәнер өчен бик күп ел кирәк инде. Шуңа күрә беләсезме, ул безнең кәсеп. Шун дәрәҗәдә күп кырлы баянчы буласың килсә, талантың да булса инде дип әйтик. Ул безнең специальностька әйләнә. Шуңа күрә бу баян
мирасын дип әйтик микән инде. Гармон моңын мәҗлис ниендәген дәрәҗәсендә генә калдырасы килмәгән инде. Чөнки хәзер бөтен дөнья күләмендә конкурслар күп. Конкурслар бар, ниләр бар. Менә представляете, Татарстан килеп милли әсәр уйнаса, нинди ул кызык булыр иде. Аларга үзләрендә кызык. Сезнең нинди культурагыз дип сорыйлар. Үзегезчә уйнагыз дип сорыйлар. Без бит күп бөтен дөнья буенча йөрибез бит инде. Сабан туйлары була, төрле мероприятиялар була. Алар ишетәселәр килә безнең милли ниләрне. Менә баянда ничек яңгырый икән. Чөнки бөтен илләрдә хәзер баян бар. Анда бахлар, ниләр, органный прелюдиялар, төрле крупный форма дип әйтик, теге классик әйберләр, ни әйберләр, композитор әйберләре. Менә шушы очрактан әйтеп китәсем килә, безнең менә тагын да бер зур ни була, проблема булып тора, репертуар мәсьәләсе. Чөнки репертуар буенча баян өчен язылган махсус әсәрләр бик аз. Бар, Аллаһка шөкер, талантлы егетләребез бар, талантлы баянчыларыбыз бар. Шул ук Максат Гумеров ничә әйбер язды. Аның әле уйналмаган әйберләре бик күп, име. Аның әйтеп китәсем килә, Максат абый турында гына, аның гомер буе җыган ниндидер ниләре бар, көйләре бар. Тормышка ашмаган халык көйләре бар. Гомер буе җыган. Әле ул ничә компьютерда беттинде ди, шунда теге Сибилиус буенча, теге программалар буенча бөтенесен грамотно. Әле ансында әйтеп китәсе килә. Безнең мелизматика дигән нәрсә бит, моң бар бит, мелизматика дибез инде. Аны язучылар да әле бик күп түгел. Аны менә кулдан санап була инде. Аны язучылар, шул Рамил Курамшин, атаклы гармончы, аның бөтен обработкаларын гомер буе уйныйбыз инде. Бөтен кеше теге бөтен ниләрдә уйныйлар, училищеларда, консерваторияларда. Аннары Рашид Мустафин, оркестрант, менә госансамбльдә уйный. Аннан шул ук Максат Гомеров, шул ук Рөстәм абый, атаклы легендарный баянчы Рөстәм абый Валиев. Менә шундый ниләрне, Бакиров бар менә Магнитогорскида. Шундый кешеләр генә алып баралар менә шушы ниләрне. Яшьләрдән дә бар инде. Ну, энтузиазм аны өчен җитешми. Хәзер үзегез беләсез, дөнья катлаулана бара. Таләпләр күбрәк теге гаиләне тупландырырга да кирәк бит инде. Аның өчен безгә кем дә бер тиен түләми. Беләсезме? Аны яза белер өчен үзең яхшы уйнарга уйный белергә тиеш. Композиторлар язмый, чөнки алар баянда күбесе уйный алмый. Алар язсалар да, иногда баянда уйнап булмый әйберләрне. Һәм дөрес әйткәндә милли үзебезнең теге төрле классик әсәрләре язар өчен зур крупный формада, күп кырлы жанрлы баян өчен специальный әсәрләр язучы композиторларыбыз хәзер көндә юк диярлек. Демәк, шундый проблемалар бар. Шулай бит? Менә рус ниндә бик күп анда, менә Подгорный, Гридин, аларны санап китеп була. Наенкин, алар бик күп язганнар. Анда менә нинди генә ниләр юк. Бик күп әсәрләр бар, име. Хәзер көндә белмим, но элек бик күп булган аларның. Менә шуларны уйнап ятабыз инде. Беләсезме, менә просто үкенечле, үзебезнең композиторлар булмагач, менә минем әсәрләрне Аллаһка шөкер хәзер музыкаль мәктәптән алып, аспирантура кадәр уйныйлар. Инде бөтен конкурсларда да безнең теге Зәлидәне инде бөтен теге ни булып та куйдылар инде, аны теге эталон булып та куйдылар инде. Шуңа күрә мин дә күбрәк язар идем. Минем дә крупный формада бар, күп жанрлы әсәрләр бар, бетмәгән. Но алар өчен вакыт кирәк. Ул бит фәнни эш шикелле. Аны ябылып bir кайда bir айлап bir кайда чыкмыйча шуларны эшлекәртеп бетереп нотага язу ул иң авыры. Без бит инде көндәлек эш түгел, без баянчылар гына, без композитор түгел. Ну әмма дә ләкин шундый талант бар икән, композиторлык теге кайбер баянчыларда. Ну аның өчен бер тиен дә түләнми, шуңа күрә безгә авыр. Менә шуның өчен ниндидер бер теге тупларга иде бер теге министерство культуры аркылы микән, теге дәүләт аркылы ниндидер ниләр менә программалар, чтоб менә безне шундый кешеләрне поддерживать итә торган. Ниндидер менә программалар, может конкурслар специально түләүле булса, ул без, конечно, аны язар идек күп иттереп. Аннан композиторлар да яза башларлар иде бәлкем, име. Алла бирсә, барысы да киләчәктә хәлдә ителер, шулай бит? Алла бирсә. Аннан соң менә яшьләр турында да сорап үтәсем килә. Бүгенге көндә яшьләребез уен коралларына тартыламы? Аллаһка шөкер, күп тартылалар. Тартылалар. Кемнәрне аерып әйтер идегез? Яшьләрнеме? Яшьләрне мин булай күрәм, аларның исемнәрен хәзер хәтерләмим. Менә миннән соң килгән инде буыннар, менә минем дисклардан уйнап килгәннәр. Алар инде иң беренче мин яратам инде миллилек буенча, осталык буенча Айнур Муратов,
Аннары өлкәнрәк Сагдеев, Наил бар, Булат Шариповлар, ике Булат бар әле, берсе Шарипов, Хисматов. Аннары нинди Рөстәм Хайруллин бик оста тоже баянчы. Аннары аларны айтып китәргә бик күп анда. Аларны һәрберсен төшереп калдырасы килми. Алар минем бөтенесе минем группада торалар. Мин специально WhatsApp'та группа создавать иттем инде, самый үземнең яраткан баянчыларны җыеп, без бергә ничектер менә нитәбез. Көндәлек нинди кемнең нинди проблемасы бар, кемнең нинди кайда бара алмый торган, нинди ни бар, теге бер безгә бүлешәбез инде. Димәк, элемтәдә торасыз. Без элемтәдә торабыз, Аллага шөкер. Безгә шалтырату бар дип әйтәләр, әйдәгез кабул итеп алыйк. Хәерле көннәр, тыңлыйбыз сезне. Alo, isenler misiniz? Исәнмесез, хәерле kün. Bu Şallı'dan okutuşu bulup işlegen Gülside Salahını diyen bir hanım sizge şaltırata. Bu benim Rinat Efendi'ye sıravım var idi. Mine elekkiyi Ramil Kuramşı'nın bayanında oynagan vakitte onun şu hatlı eserlenip oynavı, şunday tırnak itip oynavı bütün zanını jelip itetirgan idi. Hem mine hazırki vakitte bik köp bayançılar garmon ko'tarib, o'zlari kekiri tepileri bilen sikirip biyi başlıyorlar. Bir nindi biyinin bir nindi nerse ekanin bilmegen kişiler biyi başlıyorlar. Hem kaysı vakitte maymunlar gibi bik көңілсіз хәлләрдә килеп чыга. Менә мин Ринат Әфәнде ул инде консерватория бетергән кеше булгач, соравым бар. Бу укуда шундый методика биреләме? Сез шулай баян күтәрегез дә, биеп тәҗрибәгез биегез, ни кыланасыгыз килсә шуны кыланыгыз диләрме? Әллә инде бу замана таләбеме? Әллә инде бу һәммә кергән кешеләрне җәлеп итү таләбеме? Әллә бу кешенең үзеннән торамы? Кайвакытта бик культурасыз мәсьәләләрдә килеп чыга баянчылар арасында. Менә мин шушы сорауны бирер идем. Һәм дә аңа теләгем Рамил Курамшинга бик зур рәхмәт. Мин үзем Әгерҗе районы Исәнбай авылыннан бер тапкыр гына безгә Рамил Курамшин килде. Мин инде аның концертларына киләдерем, барадырым. Һәм шабып авылга кайттым шуның концертын күрергә. Ринат Әфәнде кыенмыйча гына, курыкмыйча гына безнең район бик ерак район инде ул. Зинһар өчен Исәнбай авылына да юл тотыгыз әле. Безнең авылдагы яшьләр, укучылар сезне күрсеннәр. Безгә бик мәгариф артистлар, җырчылар бик сирәк киләләр. Нигә дигән вакытта алар инде хәзер өйрәнгәннәр, зур публикаларны җыеп, зур залларда җыеп. Менә шушындый сорауларым бар иде. Гафу итегез, әгәр минем шалтыратуыгыз өчен саубуллашабыз. Бер-ике җөмлә белән генә җавап бирсәгез. Ханым, рәхмәт шундый сорау бирегә. Сез инде үзегезнең ниләрегезгә, сорауларыгызга җавап кайтардыгыз. Күп очракта 80% мин килешәм. Чынлап та үкенечкә каршы хәзер зап культурасыннан да безгә бик килә. Мода килә. Үкенечкә каршы мин ул турыда элек вакытларда да әйтеп бала идем, безнең үзебезнең культура булырга тиеш дип. Шуңа күрә аннан җырчылар ниннән дә теге алар белән эшли башлагач, алардан да шундый таләпләр килә башлый. Әйдәгез телкенегез, басып уйнагыз, тегеләй булай. Шуңа күрә безнең баянчыларның аркалары бөтенесе безнеңке биткән. Шуңа күрә мин менә аркаларны үзем хәрлич итә башладым. Шуннан соң Ринат Әфәнде, хәзер әйдәгез тагын бер сюжетка тукталып үтик әле. Аннан соң әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Ярар. Яхшы. Урман арты мәдәният үзәгенә караучы татар гармоннары коллективы узган елны халык ансамбле исеменә лаек булган. Биредә өлкән яшьтәге абый-апалар, тагын да төгәлрәк әйтсәк, ветераннар шөгыльләнә. Һәрбер музыкантта бүгенге көндә бар үзен бик матур милли костюм без тиктергән үз вакытында һәрбер гармончыга biz tahmin ettik şunday motor garmonlar bilen İtalyan garmonları, milli garmonlar hem xromka garmonları şunsu rahmet etse kile bizden şehir meriyesine şahsen İlsur Reis Şmerşin'e şunday bulak bergen için. Kollektivning muallimi de danlıqlı, tanılgan garmonçı, көп sanlı kitaplar avtori, o'qituvchi Rinat Sabirullo Muhiddinov Türkümni bir yudruq itib to'plagan. Ensemble degan so'z ol fransuz tilidan
birge degan so'zni anglata. Shuning uchun birge bo'luv bizning uchun eng muhimi. Ana soң алар киләләр, аларга аралашуу да кирәк ул кешегә. Шулай бит, өйдә генә утырып, аларның балалары эшкә китә, алар тәрәзәдән көне буе карап утыралар. Моңаеп дигәндә, әмдә килде, алар сөйләшергә, аларга тема бар дигәндә, өйрәнергә мөмкинлек бар. Коллектив инде 27 ел дәвамында эшләп килә. Ансамбльгә яңа вәкилләр килеп кушыла, бер гаилә булып яшиләр. Руби Сабый да төркемгә татар моңына сусап килгән. Чөнки Татарстанга күчеп кайтканчы ул 40 ел Туапсыда яшәгән. Күпме торса да туган ил тартты мине һәр вакыт. Кайтасым килде татарига. Ветераннар ансамбле дигән атама да юкка гына бирелмәгән. Төркемдә инде 80ннән узучылар да бар. Разый абый һөнәре буенча тарих укытучысы, тик гармун моңына балачактан гашык, дәрт дарманы да ташып тора. Туктап калмаска кирәк. Менә шул туктап калмаска кирәк. Әгәр туктап калдың исә, бирештең исә, все, дөнья баса. Төркем без килеп кергәндә чираттагы шарага әзерләнә иде. Аларның булачак чыгышларын без дә тыңлау бәхетенә ирештек. Егетләр һәм кызларга әфәрин дип кенә әйтәсе килә, шулай бит? Бер фикер генә калган иде. Вакыт булса, беләсезме, менә мин теләгем бар шундый. Менә күрәсе килә, менә Заволокин шикелле, Играй гармон шикелле программа җитмәй безгә, менә бөтен баянчыларның төбәкләрдә агарту ни бик күп талантлар һәм шулай ук игътибар менә бик күп өлеш керткән шундый шәхесләр безнең бар. Допустим, менә легендарный Флора Хөрмәтова, ул хәзер Чалгыда үзе генә яши. Шундый иң беренче бийкиләре таратты бит бөтен халыкка, бөтен дөнья татарлары, халык татарларына. Әйе. Шуңа күрә менә шундый фонд булса иде, инде булса аларны менә хотя бы атнага айга бер тапкыр хотя бы хәлләрен белешү. Ниндидер финанс ягын карау. Ринат әфәнде, безнең топшуыбыз турдан-тур эфирда бара. Вакытыбыз чыкты. Килгәнегез өчен сезгә рәхмәт әйтәбез. Киләчәктә дә милли көйләребез, уен коралларыбыз яшәсен иде дигән теләктә калабыз. Сезгә карап сокланабыз, сезне хөрмәт итәбез. Рәхмәт, бик зур уңышлар телибез. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту топшуын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.